Teatrda жоқ зарплата белән яшәп жатам. Хатына үлеп гашык булмадым мин. Ул бит кансыз. Җыры юк аның, көе юк, сүзе юк. Минем үзебезнең татарларга да үпкәм бар. Шул хәтле пычрак носки. Мин аңа бераз нитәм дә, минем бит әйбәтрәк рольләрем дә бар иде. Мин аны биргәнгә мин куанмадым, мин Әлмәндәрнең унисын килгән иде. Ул бит кансыз әйбер, әҗәл. Ләкин анда үзенең теге Әлмәндәрнең оптимизмы бар бит, ул оптимист автор тарафыннан. Һәм әҗәл хәтта Ахырда атның оптимизмына берилеп, аның теге үлемен сигирип турга да өнни башлый, үзе сурый башлый. Ма генә түзинне дип. Миганың шул ошый. Шуннан эшли башлагач инде рольне соңыннан ярата башлыйсың инде. Һәр алынасың аны, яратмасаң аны эшләп булмый бит. Әҗәл дус диләр ниткәндә, кем инде әҗәлгә дус дибендә татардан башка. Юк, мин үкенмим. Безнең билдән түбәнебез алай ук түбән түгел. Без менә тыйынтыларны Мәскәүне карый башласак, анда нинди түбән, аны ничек чыгаралар икән дип мен дә әйтәм. Безнең андый хәл булганы юк. Мин аны үзем рәхәтләнеп карый алам, ләкин минем үземдә берсе дә калмады, таратып бетердем мин нигән кассетаны. Китереп тордылар мине. Мин кирәкмәгән сүз әйтеп ташладым да, сәхнәдә ие. Шуннан чыгардылар да, бер атнада мине обкомга чакыралар, син кайт инде, бер жюри сиңа ни өчен чыгардык инде без. Сине чыгарырга безнең ниятебез юк. Мин әйтәм, мин инде филармониягә эшкә кирдем. Хәзер һич юк, мин әйтәм, мин икенче күзгә хәтле, икенче сезонга хәтле хәзер аннан китмим. Алланың рәхмәте әйбәт булды. Мин илһам белән шактый гиздем. Булдым Башкортстанда, Татарстанда, Мәскәүдә концертлар белән булдым. Таһир Якупов белән аны бик яратадыр. Аңа туры килдем. Шуңа күрә мин анда рәхәтләнеп йөреп калдым бер. Мин эстрадага китсәм дә эшлидем. Эшли аладыр. Шуннан әйбәт хәзер чыгардылар да, мин илһам белән театрында, илһам концертында. Мин чыгуга инде бөтен халык белә бит, мине куганны беләләр. Халык бунда күтәрелеп кул чаба башлады. Һәм кайткач та мин шушы спектакль белән башладык да, тагын бөтенләй театр клубта аны Шамбуков акыллы кеше тегеләргә әйткән. Сез бит аны чыгарып итәсез генә күтәрәсез дип инде. Популярлыгын гына күтәрәсез бит шуның белән дип. Тегеләрнең башлары җиткәндер, алар миңа шундук әйттеләр, әйтәм бит, үзем генә әйтмәдем. Мин әйтәм, мин монда хәзер кайтсам театрда юк зарплата белән яшәп жатам. Мин монда бераз акча эшләп алам, кайтырмын дидем. Шуннан 8 ай театрдан китеп тордым. Эстрада инде аяныч хәлле. Чөнки җыры юк аның, көе юк, сүзе юк, бер нәрсәсе дә юк. Бар ул теге юк дип инде бөтенсен дә әйтеп булмый. Минем яраткан җырчыларым бар, юмористлар да бар. Кайсылары әйбәт генә бөтенсен. Хәзер мин аны хәтерләп бетереп, исемнәрен дә онытам минеләр. Концертлар бара. Бернигә яраксыз чыгалар. Әллә нәрсә. Шунда без теге шәл яулыклы әбиләр утыралар, нитеп әле кул чапкан булып, җырларга кушылган булып, бөтенләй чыгып китә торганлар бар. Мин ташлап чыгып китәм.
Шуңа күп армын. ТНВда яңа гасырда акча биреп җырлыйлар, җырларга чыгарга ярамый торган кешеләр. Шулай итеп чит илгә үзебезне шул хәлдә күрсәткәч нәрсә була ул? Анда бит иң әйбәт әйберләр чыгарга тиеш. Бу радиоларда да мин әле үзебезнең радиода әйбәт әйберләр була, тапшырулар чыга анда. Нидән дә була. Мин тәртиптәге музыкаларын яратам. Тәртип радиосында тыңларлык әйберләр бирәләр. Аны тыңлыйм мин гадәттә. Бик теге исемнәрендә күтәреләр инде булган радиосының җыр конкурсларда була, бер җырларда юк бит. Шул чыкканчы ярты ел индиктиреп бетерәләр бер шул җырны буласын туйдырып рекламасы белән. Дип беткәннән соң шунда барып утыралар. Бер юнлы җыр юк. Мин аны бик күп кабатладым. Нидә тәрбияләргә кирәк халыкны. Халыкны тәрбияләргә кирәкми. Мин гомер буе әйтәм, халыкны бузмаска кирәк. Бинаның беренче Чаллыда менә Салават театры ачылыш концертында, ана шул 35 елга якын 34 булды буган инде. Катнаштым. Шуннан без биттек аның белән дус булып. Салават дуслыкта бик тогры кеше. Аннары ул бик киң күңелле, җомарт. Ул бина бүләкләрендә бирә, акчалата да ярдәм итте ул. Берсендә миннән сез ишеткән юкмы? Концертына кергәндә мин әйттем, теге 1000 сум акча, 1000 сум акча бирдем дә инде. Менә биргә балалатып китергән теге минем 80 яшькә, 80 мең итеп, теге акча балалады. Менә шундый, ул бик җибарт, аның шикелле җибарт артист күргән юк инде мин. Шулай булыр дип фаразладым. Чөнки аны күпме булуына карап түгел, күпме кирәк шулай эшләр. Безнең минем үзебезнең татарларга да күпкәм бар, халыкта үз балаларын, безнең язучыларның балалары урыс шагыйре булып китәләр, үзеңнең балаңны да татарча өйрәтмәгәч. Мин менә гел китерәм, минем оногым кызганычка каршы теге улым хатыны белән тормый, ул икенче кешегә чыкты урыска. Минем онук шунда үсә. Алар Мәскәүдә тора, гел урыс арасында. Без аны өйрәттек. Ул татарча менә дигән белә. Һәм торса да ул безнең белән бер вакытта да урысча сөйләшкәне юк. Йөрмим шул. Чөнки бер мәчеткә бардым, анда президент та килгән иде, гаеткә барганым, әле карасам алдымда бер карт шул хәтле пычрак ноския мәчеткә кергән, татар карты. Мен әйтәм, монда анда хәзер ниләр килә, чит илдән килгән ниләр, кемнәр әйтәм, мин шунда башымны төртергә тиеш. Мин бик җирәнә торган кеше. Шуңа күрә үзем мәчеттә булуның савабы күбрәк диләр дә, ярар, мин әйтәм, шул кимәдә җитәр әле. Мәхәббәт бар, ләкин хәзер битеп бара ул. Хәзер бигрәк тә хатын-кызда сайыга. Хәзер акча кирәк, байлык күбесе кызыгалар. Мин мәсәлән үзем яратмаган кеше белән тора алмыйм. Яратмаган кешенең бөтен хәрәкәте ачуны китерә, аны бер бүтрәсе килә башлый. Шуңа күрә яраткан кеше белән генә торга була. Мин мәсәлән хатыныма, мин аны ул белә, хатыныма үлеп гашык булмадым мин. Үлеп гашык булганнарым минем марҗалары.
Marjalarga gашык булдым, ләкин мин татар булуым белән бик теләсәләр дә алар белән кушыла алмадым. Әйтергә ярамый.